Һәр баланың тормышында мәктәп иң зур һәм әһәмиятле урын алып тора. Нәкъ менә ул кешегә тулы ҡиммәтле шәхес буларак формалашырға ярдәм итә. Мәктәп кеше ғүмер буена үстереүен һәм камилләштереүен дәвам итә торган белемнәргә зур багаж бирә. Уку йорты кешене укытып кына калмый, аңа тәрбия бирә, әхлаҡи ҡиммәтләр, хеҙмәткә мөхәббәт тәрбиәләй һәм аны алға таба белем алыуға йүнәлтә. Чәчәкләр тотоп ҡулға, бешектек матур юлға. Һәр кем белә, әлбәттә, без барабыз мәктәпкә. Безне котлый әтиләр, бик дә үстегез диләр. Өйрәтәләр әниләр, әйбәт булыгыз диләр. Дәү әти, дәү әниләр, хәйерле юл хуш диләр. Әйдәгез! Без бер туған Максудилар исемендәге Биектау 5-нче номерлы гомуми урта белем мәктәбендә укыйбыз. Безнең учагыбыз әле 1-нче елын гына эшләвенә карамастан, без инде бер гаилә кебек, тату, бердәм булып тупланырга өлгердек. Мәктәбебездә 500-гә якын бала белем ала, 35 укытучы белем һәм тәрбия бирә. Мәктәп директорыбыз Фәнис Рафаил улы Насруллин. Безнең Биектау 5-нче номерлы гомуми урта белем мәктәбе 2022 елның 1 сентябрында ачылды. 1 сентябрга 419 укучы белем алырга килде. Бүген исә менә бер уку елы тамамлангач, бүген 675 бала җыелды. Көн саен әти-әниләр гариза язарга киләләр. Бүген 1 сентябрга 800 бала укырга керде дип уйлыйм. Мәктәп коллективы, укытучылар коллективы, әти-әниләр коллективы, укучылар коллективы бик дус, бик тату, бик яхшы нәтиҗәләргә уку елын тамамладылар. Укучыларыбыз үзләрен сынатмадылар, бик күп төрле конкурсларда, бик күп төрле бәйгеләрдә, ярышларда катнашып, шактый яхшы гына призлы урыннар яулап алдылар. Без Татарстан Республикасы җитәкчелегенә, Биектау районы җитәкчелегенә бик зур рәхмәтле шушындай искиткеч шартларда безгә укыту, тәрбия, белем бирүгә шартлар тудырган өчен бик зур рәхмәт. Көндә мәктәпкә чын күңелдән ашкынып киләбез. Чөнки безне заманча җиһазланган, күңелгә яктышлы мәктәп каршы ала. Барыннан да бигрәк җылы атмосфера, яхшы бүләкләмә, укучыны аңлаучы, кирәк чакта терәк һәм остаз булып торучы укытучыларыбыз көтеп тора. Мәктәбебездә төрле чаралар, туган телләр фестивале, әлифбә бәйрәме, татарча яңа ел, татар халкының шагыйрьләре һәм язучыларына багышланган атналыклар, шигырь бәйрәмнәре һәр даим үткәрелә. Балалар матбугаты белән танышу өчен һәр атнаның җиңа көнендә матбугат битләре буйлап дип аталган мәгълүмати чара үткәрәбез. Шулай ук Максуди ФМ радиобыз да уңышлы эшли башлады. Мәктәп яшьлегендә һәр атнаның чәршәмбе көнендә барчабыз тәнәфес вакытында радио тыңлыйбыз. Яшь журналистлар иҗат студиясе чыгара торган Тамчы газетабыз да бар. Укучыларыбыз да, укытучыларыбыз да бик актив. Район күләм бәйгеләрдә генә түгел, республика күләм һәм халыкара бәйге конференцияләрдә катнашып, җиңү яулыйлар. Казан Квиз һәм Казан Квест бәйгеләрендә катнашып, иң оста такым номинациясендә җиңү яуладык. Яңа мәктәптә старт бик уңышлы дип саныйбыз. Алга таба белем учагыбыз дөрләсен, көчебез артып, яңадан яңа уңышларга ирешеп укырга һәм яшәргә язсын. Илебезгә тынычлык, барыгызга да уңышлар теләп, бер туган Максудилар исемендәге Биектау 5-нче номерлы мәктәп укучылары.